Теләп тапшыруыбызны дәвам итәбез. Тинчурин театры яңа 88-нче театраль сезонны яңа максатлар, зур идеялар белән ачты. Театрның баш режиссеры итеп Туфан Имаметдинов билгеләнде. Чаллыда туып үскән, Алабуга мәдәният һәм сәнгать училищесында соңра Гетисның режиссерлык факультетын тәмамлаган Туфан Имаметдинов 2014 елдан Казан дәүләт яшь тамашачы театрына баш режиссер вазифасын үтәгән иде. Ә хәзер без Туфан Имаметдиновны Татар театрында баш режиссер буларак сәламлибез. Хәерле көн, Туфан, исәнмесез? Хәерле иртәләр. Әйе, менә сезнең исемегез дә бит безнең инде Татар театрына, Татар драматургиясына зур өлеш керткән. Гаҗәеп Туфан Миңнуллинның исеме белән яңгыраш. Менә сезнең уйлаганыгыз булмадымы? Бәлки менә бу исем сезгә Татар театрында үз исемегезне табарга ярдәм иткәндер. Шулайдыр, бәлки шул турыда мин берничә тапкыр уйлаган идем инде. Бер тапкыр миңа җибәргәннәр иде чакыру, анда менә Камал театрында Хәсән Туфанга багышланган спектакль булган иде. Туфан Миңнуллин аны пьесасын язды, Туфан Имаметдиновны чакырабыз дип. Шуңа күрә монда Туфан җыелып инде, мин бара алмыйча калмадым инде, бардым. Бик шуңа күрә теге әйтәләр бит инде һәр исемнең бер тылсымы бар. Шуңа күрә мин шул әйбергә ышанасыз димәгәйме? Ышанырга туры килә инде. Чынлап та, менә без инде әйтеп киттек, сез ТЮЗда баш режиссер булып, анда да бик зур үзгәрешләр керткәнсез. Әйеме, менә нәкъ сезнең спектакльләрегезне карап, балалар да шулкадәр яратып театрга йөри башлаганнар. Аннан соң бит әле әйтергә кирәк, менә бик тә дәрәҗәле алтын битлек иясе Әлиф спектакле дә ул бит сезнең иҗат җимешегез. Ә менә безнең Татар театрына хәзерге вакытта нәрсәләр кирәк? Нәрсә җитми? Менә нәрсәгә сусаган безнең халык? Иң баштан инде аңларга кирәк. Театр ул актерлар түгел. Театр ул режиссер да түгел. Театр ул вакыт. Ни өчен? Чөнки менә без карап торабыз, мәсәлән, актерлар яхшы уйныйлар. Режиссер спектаклен куя, әмма тамашачы йөрми. Ни өчен? Вакыт икенче. Кешегә инде икенче формалар, икенче темалар кирәк. Чөнки алар бу темадан инде үсеп чыктылар. Шуңа күрә әйбәт уйнасалар да, әйбәт куелса да, кеше йөрмәсә, театр үз максатына ирешми дип уйлыйм мин. Шуңа күрә менә вакытлы булган формалар белән, вакытлы булган иң мөһим темалар белән, проблемалар белән сөйләшсәң, тамашачыга минемчә кызык була. Бу вакытлы булган темалар дип әйттегез, сез нинди темалар ул? Нинди проблемалар белән сез күз уңында тотасыз? Менә, мәсәлән, хәзерге вакытта инде глобаль проблемалар бар. Шул глобаль проблемаларга куйсак инде спектакльләр, минемчә ул яңача яңгырар, чөнки безнең локаль темалар гына булса, безнең мөхит турында инде ул хәзерге яшьләргә дә, урта буынга да бәлки кызык та булмас. Чөнки шул глобаль темалар белән кеше хәзер яши, яшәмичә дә булмый инде. Чөнки бөтен җирләрдән, интернеттан, СМИлардан шул темалар турында сөйлиләр. Һәм бу проблемалар инде дөньяга кагылышлы проблемалар, алар безгә дә кагыла. Без аны узып сөйләмичә булмый. Менә киресенчә түгелме соң? Киресенчә бит театрга кеше шул проблемалардан арынырга дип килә, ял итәр өчен. Минемчә хәзерге вакытта инде кеше шул проблемаларны өстән генә күрә. Теге ул хәзер бу проблемалар хәзерге генә туган дип. Әмма төпкә карасаң инде шул проблемалар алар инде күп еллар, күп гасырлар килә, һәм аны ул проблемалар чишелмәсә инде ул проблема булып кала. Шуңа күрә
менә аның турында шул глобаль проблемалар турында сөйләргә дә кирәк минемчә. Тинчурин театры исеменнән күренгәнчә ул комедия һәм драма театры. Менә сезгә режиссер буларак моның кайсысы якынрак? Бу жанрларны әйтәсем килә. Иң беренчедән Тинчуринның гомеренә карарга кирәк. Чөнки бу театр Кәрим Тинчурин исеме белән бик бәйле. Аның гомере комедия булганмы соң? Аның гомере драма булганмы соң? Яки аның гомере трагедия булганмы? Минемчә, трагедия булган. Шуңа күрә аны шикләргә ярамый бу комедия һәм драма дигән театр. Аны бөтен кеше белән инде фаҗигалы тормыш белән бетте. Аның гомере инде аны атып үтерделәр. Нинди проблемалар борчыган, шуны карап кына без әйтә алабыз. Тинчурин театры нинди театр ул? Туфан, без инде беләбез, сез тәҗрибәләр ясарга яратасыз. Бу инде театраль лабораториялардан да чыгып, күз алыйбыз без моны. Менә яңа театраль сезонда Кәрим Тинчурин театрында без менә мондый тәҗрибәләрне, экспериментларны дип әйтик, күрә алачакбызмы? Һәм гомумән алганда, менә нинди планнар белән керәсез яңа театраль сезонга? Тәҗрибәләр минемчә, мин гел әйтәм, минем һәр спектакль инде ул тәҗрибә минемчә. Менә хәзерге вакытта инде без чакырган идек бер режиссерны, Сардар Таһировны. Ул чит ил режиссеры. Ул 7 яшь булганда ул Казаннан китте. Казан егете ул үзе. Казанда туган. 7 яшь булганда аның әти-әнисе Европага китеп инде. Анда яши башладылар. Ул анда белем алды, югары белем алды. Һәм хәзерге вакытта Румыниядә һәм Венгриядә иң яхшы режиссерлардан санала. Үзе чипчиста татар егете инде. Аңа бик кызыклы, ул 20 ел Казанда булмады, ничек Казан үзгәрде. Шуңа күрә Казан бик нык үзгәрде, сез дә беләсез инде. Менә ул шул җирләрдә барып йөргән иде, ул яшәгән җирләрдә аның бакча шул бәләкәй чакта үскән нинди бакчага барган, нинди елгада коенган, менә шул җирләрдә булды һәм аның белән инде 4 язучы, драматург, шагыйрь йөргән иде. Һәм алар бергәләп инде менә шул пьесаны язалар. Теге шәһәр идентичности турында инде. Һәм ничек кеше үзгәрә үзе шәһәр белән бергә. Менә ул инде 10 октябрьдән башлый, 11 октябрьдән башлый эшне һәм декабрьнең 10 декабрьләрдә инде шул премьера чыгарга дип уйлыйбыз. Димәк, инде читтән чакырылган режиссерлар да эшләячәк. Читтән дип ул бит үзе татар егете булмаса инде, Казан егете булмаса, ул аны чит кеше дип әйтеп тә булмый бит инде. Әлбәттә инде, ул кан тарта моны. Кан тарта. Жан тарта да, кан тарта да, менә ул теге син 20 ел булмаган җирдә инде, утып үскән җирдә аның башкача хисләр инде хис итәсең, чөнки гомер, шактый гомер үтте, менә ул кызык минемчә, ничек шәһәр белән кеше үзгәрә. Моннан кала тагын нәрсәләрне күрә алачакбыз без? Хәзерге вакытта инде октябрь башында безнең Кияү урлау дигән Регина Саттарова спектакль чыгара. Ул комедия. Менә без шул комедияга тамашачыны чакырабыз инде. Һәм балалар өчен Асыл кыш дигән пьеса куябыз инде, спектакль куябыз. Шуңа күрә балалар өчен дә безнең репертуар киңәячәк дип уйлыйм. Бик яхшы. Әлбәттә, инде менә бу башлангычлар барысы да сезгә зурдан-зур уңышлар китерсен, Туфан. Бик зур рәхмәт бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Рәхмәт, сезгә дә бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Тинчурин театры тормышындагы соңгы яңалыклар белән сез Instagram сәхифәсеннән танышып бара аласыз.